Халык сынамышы буенча бүген кешен томан төшсә, көннәр җылы торыр. Рәхәт көзләр теләп атна яңалыклары белән мин Гөлназ Гайни. Исәнмесез? Бүгенге чыгарылышның төп яңалыклары. Мәктәпләрдә белем көннәре узды. Яңа уку елы яңа таләпләр белән башланды. Алабуганың Таны 2 мәхәлләсендә Ихсан рухи әхлакый мәктәп ачылды. Болгар урамы 6-нчы йортка күченәсе халыкны бүген нәрсә борчый? Районыбыз мәктәпләрендә яңа уку елы башланды. Аларның барысында да кыңгырау тавышы чыңлады. Илдәге катлаулы эпидемиологик вазгыятка карамастан, көзнең беренче көнендә балалар мәктәпләргә килде. Районның 23 белем бирү учреждениесе 9551 бала өчен үз ишекләрен ачты. Шуларның 1274-те беренче сыйныф укучылары. Беренче кыңгырау 2-нче мәктәптә дә узды. Шәһәрнең иң иске мәктәпләренең берсе 698 укучыны кабул итте. Ә беренче сыйныфка 55 укучы килде. Өлкән укучыларның әти-әниләре сабыйларының 5 ай мәктәпсез калганын билгеләп үтте. Шунысын әйтергә кирәк, линейка кыскартылган рәвештә узды. Пандемия аркасында мәктәп алдына 1-нче һәм 11-нче сыйныф укучылары гына җыелды. Калган параллель линейкалар сыйныфларда узды. Булар барысы да балалар иминлеге өчен. Уку елы шулай да кайбер шикләүләр белән узачак. Менә әйтик, Роспотребнадзорның кайбер күрсәтмәләре. Ачылыш алдыннан генераль җыештыру үткәрү, дезинфекция режимын көчәйтү, азык-төлек блогы хезмәткәрләре тарафыннан битлек һәм перчаткалар куллану, махсус җиһазлы кабинетлардан тыш һәр сыйныфка аерым кабинетны беркетү, укучылар арасында элемтәләрне минимальләштерү өчен махсус расписание буенча уку процессын оештыру. Бу шикләүләр мәгариф процессына йогынты ясамас дип өметләнәбез. Тантаналы линейка күп телле мәктәптә дә узды. Бу белем бирү учреждениесе беренче тапкыр укучыларын кабул итте. Адамнар Алабуга линейкасы гадәти булмаган форматта узды. Казанда шундый ук мәктәп ачылганга күрә, 2 мәктәп арасында телекүпер уздырырга карар кылынды. Зур экранда балаларга һәм ата-аналарга Казанда линейка һәм полилингваль белем бирүнең төп илһамчысы Минтимер Шәймиев чыгышы күрсәтелде. Әлбәттә, укучылар өчен беренче кыңгырау да чыңлады. 1, 2, 3. Тантанада Татарстан дәүләт советы рәисе урынбасары Марат Әхмәтов та катнашты. Аңа мәктәпнең сыйныфларын, бассейннарын, актлар залын күрсәттеләр. Бүгенге көндә 1264 бала беренче тапкыр беренче сыйныфка керә. Барлык мәктәпләребез дә әзер балаларны кабул итәргә. Балаларның барлык саны 9551 укучы. 1 сентябрь башка уку йортларында да узды. Бүгенге көндә Алабуга районында барлыгы 23 белем бирү учреждениесе бар. Гөлназ Гайни, Максим Бегашев, Михаил Филатов, атна яңалыклары. Кызганыч әмнә республиканың 9 сабые кулларына чәчәк тотып мәктәпләргә килә алмады. Быел Татарстан сулыкларында 9 бала батып үлгән. Бу узган ел белән чагыштырганда 5-кә күбрәк. Бу хакта Россия гадәттән тыш хәлләр министрлыгының Татарстан буенча баш идарәсенең сулыкларда халык иминлеге бүлеге башлыгы Регина Гаязова хәбәр итте. Агымдагы елда Татарстанда барлыгы 79 кешенең гомере су астына китеп өзелгән. Узган ел белән чагыштырганда бу 27 кешегә күбрәк. Суга егылу сәбәпле 9 бала рөхсәт булмаган җирдә коенганда батып үлә. Коткаручылар сулыклардан 6 бала коткарылганын әйтте. Барлык чиракларда да балалар янәшәсендә ата-аналар булмаган. Балаларны йөзәргә өйрәтергә кирәк, диде Регина Гаязова. Ул көймәләргә дә жилетсыз утырмаска киңәш итте. Мәктәп темасын дәвам итеп, яңа уку елыннан башлангыч сыйныф укучылары бушлай кайнар ризык ашаячак. Татарстанда алар өчен менюның 4 яңа төре булдырылды. Хәзер балаларга тәкъдим ителгән ризык тагын да баланслырак була. Аның төрләре дә артачак. Бу турыда Татарстан буенча Роспотребнадзор идарәсенең балалар һәм яшүсмерләр гигиенасы буенча күзәтчелек бүлеге башлыгы Гүзәлия Фомичева белдерде. 2 атналык менюның 2 төре булдырылды. Алар Роспотребнадзор идарәсе белән килештерелде. Әлеге төп менюларга өстәмә рәвештә сезонлы менюларның тагын 2 төре әзерләнде. Әйтик, помидор, кыяр беткәч, аларны башка яшелчәләр алыштыра. Нәтиҗәдә ризык тагын да баланслырак булачак. Аның төрләре дә артачак. Менюда бездә булган барлык продуктлар да кулланылачак, дип искәртте ул. Фомичева яңа менюның бөтен районнарга да җибәрелүен әйтте. Ягъни алардан барлык мәктәп ашханәләрендә файдаланачак. Аның сүзләренчә, ризыкның әлеге җыелмасын 1-4 сыйныфлар өчен генә түгел, порцияләрне арттырып, өлкән сыйныф укучылар өчен дә кулланырга мөмкин. Менюның барлык 4 төре буенча да экспертиза үткәрелгән. Ул арада мәктәп укучыларының кайсы чиракта дистанцион укуга күчәчәкләре билгеле булды.
сыйныфны коронавирус белән авыруның 3 һәм аннан күбрәк очрага ачыкланган чиракта 2 атналык дистанцион укытуга җибәрергә мөмкиннәр, диде Роспотребнадзорның Татарстан идарәсе җитәкчесе Марина Батяшина. Бүгенге көндә без мәктәпләрнең дистанцион укытуга күчерүнең бер генә вариантында карамыйбыз. Бердән-бер шундый мөмкинлек ул бер сыйныфта коронавирус инфекциясе белән авырган 3 баланың барлыкка килүе. Ул вакытта сыйныф бәлки 2 атналык дистанцион укытуга күчерелер, диде Патяшина. Ул коронавирус белән грипптагы кебек система кулланылса, ягъни грипп вирус аркасында мәктәп укучыларының 20% булгандагы кебек мәктәп бер атна карантинга җибәрелә. Алабугада тантаналы рәвештә Татарстанда беренче фәнни коллаборация йорты өстәмә белем бирү үзәге ачылды. Ул КФУның Алабуга филиалында Мәгариф ил күләм проектының һәр баланың уңышы проекты буенча сафка басты. Аны төзү өчен 10 миллионнан артык акча бүленеп бирелгән. КФУның Алабуга институтында Мәгариф ил күләм проектының һәр баланың уңышы проекты буенча фәнни лаборатория йорты эшли башлады. Биредә балалар университеты, кеше академия, технология дәресе, биология дәресе кебек проектлар тормышка ашырылачак. Биредә 5-9 сыйныф укучылары өчен шахмат әлифбасы, робототехника, 3D модельләштерү һәм инженер графикасы, сәнәгать дизайны, скетчинг һәм модельләштерү программалары эшли башлады. Дәресләр зоология музеенда һәм Буревестник спорт сәламәтләндерү лагерында урнашкан биология буенча кыр практикасы базасында узачак. Нәтиҗәдә мәктәп яшендәге 150 меңнән артык бала ачык онлайн дәресләр яки мастер-классларда катнашачак. Бу атнада Алабугада тагын бер объект ачылды. Бу Ихсан рухи-әхлакый тәрбия үзәге. Объектны төзү 2016 елда башланды һәм битараф булмаган гражданнар акчалары хисабына башкарылды. Үзәкне ачу тантанасында Татарстан мөфтие Камил Самигуллин, Рөстәм Нуриев, Алабуга районы мөхтәсибе Хәлим Шәмсетдинов, шулай ук башлангыч сыйныф укучылары һәм аларның әти-әниләре катнашты. Алабугада Ихсан урта гомуми белем бирү мәктәбе учреждениесе ачылды. Ул 50 балага исәпләнгән. Әлегә белем бирү учреждениесе Татарстан Мәгариф һәм фән министрлыгы тарафыннан бирелгән лицензиягә ия. 2 катлы мәктәп Танай 2 мәхәлләсендә урнашкан. Аның проекты 2016 елда Татарстан мөфтие Камил хәзрәт Самигуллинның хәйр фатихасы һәм имам мөхтәсиб Хәлим хәзрәт Шәмсетдинов башлангычы белән тормышка ашырыла башлый. Аузу биллаһи минаш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Фәннәрне тыңласак, бөтен фәннәр физика булсын, биология булсын, алар безгә тәүхид турында сөйли. Шуңа күрә балалар остазларны гына түгел, фәннәрне тыңлагыз. Фәннәр безгә нәрсә турында сөйли. Биология булсын. Һәм шушындый бер сер бар, бу дөньяның бөтен китаплар бер китапны аңлар өчен укыла. Биологияны укысак, Коръәнне яхшырак аңлыйбыз, шулай бит? Физиканы укысак, шулай ук Коръәнне яхшырак аңлый башлыйбыз. Чөнки бу дөньяның бөтен китаплары бары тик бер китапны аңлар өчен укыла. Бөтен китаплар бер китапның тәфсире булып тора. Аллаһның рәхмәте, бәрәкәте булсын һәр барчаларыбызга. Әлхәмдүлиллаһ. Мөхтәрәм җәмәгать, бүген безнең күптән көткән вакыйга шушы Алабуга шәһәрендә соңгы 3-4 ел дәвамында барлык мөселманнар белән булсын дип, киләчәгебез өчен, балаларыбыз өчен, милләтебез өчен, динебез өчен булсын дип, файда китерсен дип төзегән, тырышкан, әлхәмдүлиллаһ, мәктәбебез ачыла. Мөхтәрәм җәмәгать, бу мәктәпнең әлбәттә иң беренче максаты ул инде безнең балаларыбызга әлбәттә югары гыйлем, белем, югары әдәп, әхлак сыйфатлары өйрәтү өчен төзелгән мәктәп иншаллаһ. Ягъни шушы мәктәптә Алла бирсә, безнең балаларыбыз гыйлемен дә, татар телендә, рус телендә, башка фәннәрен дә өйрәнеп, һәм шушы дәресләрдән соң безнең адәм баласы өчен кирәк, мөһим булган җан, рух өчен азык, дин азыгын да, дин гыйлемен дә, иншаллаһ, иман гыйлемнәрен дә менә шушы мәчетебездә иншаллаһ өйрәнәчәкләр. Бина янәшәләрнең матди ярдәме белән 4 ел эчендә сафка басты. Соңгы 1 елда заманча ремонт ясалды һәм барлык уку кирәк яраклары, җиһазлар, компьютер техникасы сатып алынды.
Кирпичтән төзелгән бинаның майданы 850 квадрат метр тәшкил итә. Бүгенге көндә мәктәптә жылыту системасы көйләнгән һәм бина шәһәрнең үзәкләшкән җылы һәм салкын су линиясенә канализациягә тоташтырылган. Янгын куркынычсызлыгы таләпләренә тулысынча җавап бирерлек итеп әзерләнгән. Мәктәп ачылуга Лабугалы Саубан Кашапов та килде. Ул да шушы объект төзелешенә үз өлешен керткән. Хәер, мәктәпне төзегәндә илнең төрле почмакларыннан булышканнар. Менә дигән, шушында килеп ныклы белем алсыннар. Әлхәмдүлиллаһ. Менә тәрәзәләрне җибәрделәр нидән? Нижневартовский шәһәреннән. 51 тәрәзә менә шу 2 этажда. Әле тегендә мулла йорты бар. Анда да 5-6 тәрәзә. Аннары менә ишекләр, менә керә торган ишекләр Күкмарадан җибәрделәр. Сөенечле хәбәрләр бит инде. Гел бушка битәләр, гел бушка. Аннары түбәләрне ниләрне инде тоже ясап җибәрделәр инде шул хәтле әйбәт иттереп, калайлар кирәк булганы. Менә шундый эшләрдә катнаштык инде, тегенде мондай үзебез оста кеше булмасак та инде шуларны ураштырырга, бушатырга, нетәргә, кертергә, чыгарырга, шундый эшләрдә катнашып бирдек инде. Әлхәмдүлиллаһ. Сәламәтлек барында. Яңа уку елында Ихсан мәктәбе 1-4 сыйныфларга 15 бала кабул итте. Биредә белем алучылар мәктәп фәннәрен үзләштерүдән тыш өстәмә белем бирү һәм сыйныфтан тыш эш кысаларында әдәп-әхлак дәресләрендә алачак. Дини әхлак һәм әдәп дәресләре мәктәп янәшәсендә урнашкан Шатлык мәчетендә татар телендә дүшәмбедән шимбәгә кадәр 1 сәгать күләмендә алып барылачак. Менә иртән 8-гә киләләр, 8-дән 6-га кадәр, кичке 6-га кадәр балалар монда килеп, монда әти-аналар безгә бирә иртән, ә без аны кич белән кулдан кулга бирәбез әниләргә, әтиләргә. Менә шулай. Моннан тыш Ихсан мәктәбе полилингваль юнәлештә эшләячәк. Биредә укучылар татар, рус, инглиз, гарәп телләрен үзләштерәчәк. Мәктәптә көненә 3 тапкыр хәләл туклану, озынайтылган көн режимы каралган спорт залы, ашхана, IT сыйныфы бар. Балаларыбызга тәмне, хәләл ашавы була, тавык, сыер ите. Якты матур эшләргә генә инде монда. Тырышып. Беренчедән инде без күптән хыялланабыз. Безнең проектларның теге беренче адымнары бар. Әмма ләкин бүген көн әле юк. Шуңа күрә без килеп, мисал өчен бик теге хисләнәбез, тәэсирләнәбез һәм киләчәктә дә шулай инде үрнәк алып үзебездә дә иншалла оештырабыз иншалла. Рәхмәт. Бик ошады, Аллага шөкер. Мәктәптә укучыларны кабул итү ел дәвамында алып барылачак. Төп өстенлек Алабуга шәһәре һәм районына бирелә. Әйтергә кирәк, объектны бастыру 20 миллионга төшкән. Ә биредә белем алу аена 5000 сум тора. Гөлназгани, Ринат Гениятов, Атна яңалыклары. Ә менә Болгар урамында урнашкан 6-нчы йорт инде төзелеп бетсә дә, Алабугалылар анда һаман күченә алмый. Безнең редакциягә әлеге йортның булачак хуҗалары мөрәҗәгать итте. Исегезгә төшерәбез, бу 105 фатирлы социаль йорт. Яңа йортка күченүчеләр арасында 26 ятим бала да бар. Булачак фатир хуҗаларын йортның коймаларын алганнан соң бирегә яшәү урыннары булмаган кешеләрнең балаларының җыелуы борчый. Вот эти двери уже начали выламывать либо железом, либо, может быть, чем-то. Банкомат, говорю, домофон работает, все нормально, но видно следы проникновения, либо попытки взлома этой двери. Болгар урамы 6 адресы буенча урнашкан 5 катлы йортны 2015 елда ук төзи башлаганнар. Бу шәһәрнең иң озак төзелүче йортларының берсе. Социаль ипотека йорты дәүләт торак фонды линиясе буенча төзелә. Булачак 105 кеше арасында Миләүшә Гатина да бар. Алар ире белән социаль ипотека программасында катнашалар. Чиратта торган арада аларның гаиләсендә инде 2 бала да дөньяга килә. Болгар урамы 6-нчы йортның элек монда ни бар, капкалары тора, койма тора иде. Менә шул койманы алганнан соң монда безнең күршеләр күргәннәр, ничек балалар яки инде башка төрле кешеләр йөргән. Менә ягъни мәсәлән 3нче подъездга инде кемдер керергә дә теләгән. Ишек кайрылган хәзерге вакытта. Безне бик борчый, квартираларны кереп караганда без анда күрдек спиртлы эчемлекләр ниләрен, шешәләрен. Шуның өчен инде без борчылабыз. Квартираларга безнең кереп, андагы ниләрне бозып, стеналарны, диварларны бозып йөрүчеләр бардыр дип шикләнәбез. Шуңа инде коймаларны кире куюларын үтенеп сорыйбыз. По неоднократным жалобам жителей
Халыкның шикаятләренә шуны әйтәсем килә. Ие койманы алганнан соң балалар бирегә килеп җыелып уйный башлады. Яшәү урыннары булмаган кешеләр дә килгәләде. Подрядчы оешма белән көндезге һәм төнге сак куйдык. Хәзер күргәнегезчә биредә тәртип. Бар фатирларны яптык, анда хәзер бер кеше дә керә алмый. Шуннан да йорт ябылган, каравылчысы да бар. Дөрес, безне эшкә кертмәделәр. Мамадыштан подрядчы оешма җитәкчелеге йортны ачудан баш тартты. Шуңа күрә барысы да тәртиптә дигән сүзләргә ышанасы гына кала. Все двери закрыты, посторонние не зайдут. Везде, как видите, чистота, порядок. За этим мы следим. А дети ходят, да? Вот вы мне просто скажите. По территории ходят. Здесь прям гуляют, да? Да, вон где детская площадка. А вы их разгоняете, получается? Если они ничего не трогают, не ломают, как мы их будем разгонять? Территория открытая. А ночью никто не ходит уж? Нет, ночью не ходит. Йортны тапшыру вакытында безгә игълан итмиләр. Ул вакытны инде 2019 елдан бирле менә безне менә бирәбез, менә тапшырабыз йортны дип безне өметләндерәләр. Хәзерге вакытта инде менә 2020 елның 3 сентября без әле һаман да белмибез, мәгълүмат юк, кайчан йортны тапшырырлар. Бирегә эксперт төркеме килде, аларга подряд оешмасы белән без барлык документларны бирдек. 7-8 көн эчендә без Гостехнадзорның кимчелекләрне юк итүгә белешмәсен алачакбыз. Гөлназ Гайни, Гөлнара Салихова, Михаил Филатов, Атна яңалыклары. Бу елларда күпләр бәрәңге бакчасына чыкты, өлгеррәкләре узган атнада ук алып бетерде. Икенче икмәкне август урталарында ук яки ахырында алу традициягә керә башлады буга инде. Кеше бакчада кайнашканда нишләп алардан калыйм дип ашыгалармы? Җылы матур көннәрдә эшне бетереп куйым диләрме? Ничек булса да булган уңышны җыеп алып, исән-имин ашарга язсын. Ә менә халык сынамышы буенча иртәге 6 сентябрьдә яңгыр ява икән, көз коры килә ди. Халык әйтсә, хак әйтә диләр бит. Сынап карыйк әле. Ә бүгенгә менә шулар мин сезнең белән саубуллашам. Исән-имин булыйк. Пенсионный фонд информирует, гражданам, уходящим на пенсию, заявление для ее назначения необходимо предоставить через личный кабинет застрахованного лица на сайте www.pfrf.ru. Пришло время менять резину. Но только в этот раз все будет быстрее и проще, чем обычно. Экономь свое время с интернет-магазином «Колеса даром». Все шины, диски и автотовары в одном месте. колесадаром.ру. Город Елабуга, проспект Нефтяников, дом 4. Телефон 8 987 238 51 11. Автоцентр Елабуга – это любые виды обслуживания и ремонта автомобилей «Лада» и других марок. Нет тепла на кухне. Нет света в подъезде. Не течет вода.
В подъезде запах канализации. Грязный подъезд. Нужно заменить счетчики. Открытая Елабуга – ваш помощник ЖКХ. Заявки принимаются по телефону 582 22.